Татарстан, Башкортстан парламентарийлары Нефтекамск шәһәрендә милли мәдәниятләрнең рухи яктан һәм халыклар традицияләрен үстерүдәге роле турында фикер алышты. Профильле комитетларның уртак утырышында мәдәниятләрнең күп төрлелеген ничек саклап калу юлларын җентекләп анализладылар. Очрашуда Татарстан һәм Башкортстан парламентлары рәисләре Фәрит Мөхәммәтшин белән Константин Толкачев катнашты. Нефтекамскида 60-тан артык милләт вәкиле яши. Күпчелеге татарлар, руслар, башкортлар, марилар. Татарстандагы кебек мәдәният ара багланышлар һәр вакыт милли сәясәтнең нигезе булды. Шәһәр паркында милли калейдоскоп фестивалендә халыклар мәдәниятен, гореф-гадәтләрне, телләрне үстерү турында фикер алыштылар. Милли мәдәни үзәкләр көнкүреш үзенчәлекләре төрле һөнәрләрне аш-суны тәкъдим итте. Аларга берәү дә битараф калмады. Парламентарийлар хәзерге милли мәгариф турында башкорт гимназиясе педагоглары белән сөйләште. Белгечләр белем алуда тигез шартлар булдыру, туган телне тирәнтен өйрәнү мөмкинлеге белән таныштырдылар. Укытусыны, мәсәлән, мине дикторлы, тыңлайлар. Татарстан һәм Башкортстан парламентларының мәгариф һәм мәдәният буенча комитетлары бер ел элек республикабызның Актаныш районында очрашкан иде. Ул чакта сүз туган телнең мәдәни багланышларын үстерүдәге роле турында барды. Бу юлы милли мәгариф буенча закон чыгару инициативаларын федераль дәрәҗәдә үз вакытында бергәләп күтәрергә, гастрольләр, театр турлары, иҗади проектлар алмашуны дәвам итәргә килештеләр. Эти вопросы, они неснимаемы с повестки дня. И сегодня идет живой разговор, знаете, профессиональный разговор среди депутатов, прибывших сюда на гостеприимную башкирскую землю. И я думаю, мы насыщаем друг друга формами, методами дальнейшей работы. Мы живем не в вакууме, мы живем в конкретной среде. И в этой среде мы должны выстраивать такие отношения, которые будут интересны, комфортны тем этносам, которые проживают на наших территориях. Наши республики, они характерны тем, что во многом имеют общую историю, общий язык, культуру и, наверное, общее видение перспектив своего развития. Константин Толкачев Татарстан Дәүләт Советы комитеты рәисе Айрат Зариповка Башкортстан парламентының мактау грамотасын тапшырды. Предложение проводить такие встречи чаще и с участием других комитетов. Я считаю, что это здорово, потому что это близкая нам республика, близкий нам народ. И чем лучше мы будем знать друг друга, мы будем лучше понимать. И это даст толчок к развитию и Башкортостана, и Татарстана. Парламентта матди булмаган мәдәни мирас турында республика законнары кабул ителде һәм эшли башлады. Мондый документ федераль дәрәҗәдә дә әзерләнә. Этно-мәдәни сәясәтне гражданлык җәмгыяте институтлары да гамәлгә ашыра. Биредә халыклар ассамблеясы, шулай ук Татарстан һәм Башкортстанның дуслык йортлары аерым урын алып тора. Это одно единое культурное пространство. И когда мы сегодня здесь разговариваем о проблемах и татарского, и башкирского, и других народов, которые здесь проживают, на самом деле это проблема даже не регионального уровня. Мы обсуждаем, как решить эти вопросы, наверное, во многом даже в масштабах нашей страны. Мондый форматтагы очрашу соңгысы түгел. Актаныш районы җитәкчелеге Түбән-Кама һәм Краснокамск районы башлыклары белән килешүләр имзалады. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары, Башкортстан.